Oynaşı ведущийлар, әйдә, мен шул штаннарны кидереп жүгереп тормын әле. Бүген аша итәгә балташ. Менә алай дип ул үсми, алай дип үсми. Чөнки син бизнесны үстерү өчен, бу бар бизнес бу, барыбер дигән ничек кенә булмасын. Безнең бу журналистларның аз булуның сәбәбе дә это же коммерческий проект диләр. Всем интересно. Это же коммерческий проект дип әйтеп баралар әйме. Ләкин бу коммерческий гына дип әйтмәси. Беренчедән, без моны акча эшләр максаты бөтенләй юк. Безнең зал кыйммәт, реклама, менә ведущийларга заказать иттек кубоклар, чәчәкләр. Без еще фотоконкурс бара Интертеатрда. Менә без тиздән нәтиҗә ясаячакбыз. Аларга бүләкләр. Менә бөтен нәрсә ул фестиваль бирә дә үзенә кире ала да. Шуңа күрә аның беркем дә финанслы без аны сорамыйбыз да инде. Бу инициатива. Отчетный концерт кебек, отчетный теге була эшләгән соң, проделанная работа бер еллык эштән соң отчетный ни кебек. Һәм ул концерттан башка концертлардан аерылып тора. Нәрсәсе белән әйбит. Мәсәлән, шул ук, мәсәлән, Foxenberg дигән быел безне без банкетларга чакырабыз аларны әйбит. Мәсәлән, сезне күргәнегез бармы Foxenbergның мәсәлән чыгыш ясаган әйбит. Күргәнегез юк. Алар безгә быел цветные сны дигән программа күрсәтәчәкләр әйбит. Сәхнәдә утлар белән алар кешеләре күренми, только фақат утлар белән генә бию булачак әйбит. Концерт сайын бит аны күреп булмый. Менә кайсы концертта күрергә була аны? Бәлкем чакыралардыр, но мин аларны үзләреннән сорадым. Безне концертларга чакырган юк дип әйтәләр. Ну не формат пока. Әлегә менә куркалар, күрәсезме? Бездә бию ансамбль, бездә бию Казан бию ансамбль, безнең менә менталитет шундыймы? Менә алар сәхнәгә чыгарасы килә. Бөтен кешедә мәсәлән Foxenbergны чакырып, мәсәлән аны бит кайбышка чакырып бит алмыйлар. Ну может чакырырга кемдер белән җирле олигарх чакырган мөмкин әйбит. Аны бөтен кешедә күрәсе килә. Шуңа күрә бөтен кешедә күрсәтәсе килә. Шул ягы бар. Мәсәлән, быелгы тагын бер безнең фишка, безнең быел шулай туры килде. Эстрадада бәби көтүче безнең ханымнар бик күп. Җырчылар